Исәнмесез турдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Айгөл Бәдретдинова бүгін программада. Кемнәр ял көтә, кемнәр югалтуларын саный. Кеше кимесә дә инде QR-кодлар локдаунга караганда инде яхшырак. Ковид яллар алдыннан булган вазгыятне Гөлназ Сайфетдинова өйрәнде. Алар хәзер кышны да көтми инде. Без газда утырабыз. Это же ничә кеше утыра. Ничә территория вся без газа. Ни өчен Әлмәт районы Урсала микрорайонында яшәүчеләр ничә ел инде газсыз яшәргә мәҗбүр һәм түрәләр нәрсә ди? Фирүзә Хәмидуллина бу мәсьәләгә ачыклык кертте. Ярты авылда 11 кен су юк. Причина недавно скважине, говорит, вода кончилась. Камытамак районының Сөки авылындагы мәсьәлә турында Илдар Сафиуллин. Кәләпүшем, калфагым, инҗе, мәрҗәннәр шиккән. Бу өлкәдә инде гомумән милли политика үз булырга тиеш. Татарның милли бизәген саклап калыр өчен бүген кем тырыша? Бу хакта Алия Хәйретдинова. Соңгы тәүлектә Россиядә 36,339 кеше коронавирус белән авырый башлаган ел башыннан бирле бу иң зур сан. Бер көндә илдә ковидтан 1036 кеше үлгән, бу инде икенче рекорд. Татарстанда да үлүчеләр бер тәүлектә 12 кеше. Әле моның хәдер булганы юк иде. 6 хатын-кыз, 6 ир-ат. Узган тәүлектә 131 кешегә коронавирус диагнозы куелган, 38 кеше хастаханәгә салынган, 90-шы өйдә дәвалана дип хәбәр итә оператив штаб. Исемлек Зуранда республиканың һәр икенче районы. Авыручыларның күбесе Казан белән Яршалада. Шәршәмбе көнне республикада 29 мең кеше прививка ясаткан. 1235 кеше Спутник Лайтны түләп калатты. Аларның күбесе чит ил кешеләре. Россия төбәкләренең барысында да эшләми торган көннәр 30 октябрьдән башланачак. Мәскәүдә генә 28-ннән кертергә булганнар. Бу хакта аларның оператив штаблары хәбәр итте. Күрелгән чаралар илдә коронавирус таралуын киметергә тиеш. Татарстанда эшмәкәрләр бу чорга әлегә фаразлар гына бирә, яллар бер атна гына булырмы, әле өстәлерме? Моны республика штабы киләсе атнада тәгаенләргә тиеш. Әмма хәзер ресторан хуҗалары булачак зыянны исәпле инде. Туристик операторлары әлегә берни аңламый. Чит илгә юллама алырга теләүчеләр арткан. Гөлназ Сайфетдинова шушы теманы дәвам итә. В нынешней ситуации у нас один гость заходит на обед и 2 гостя заходят на ужин. Казандагы ресторан, кафе заллары хәзер бушап калган. QR-кодлар кертелгәч килүчеләр саны 50%-ка кими. Икенче атнада өстәмә ял көннәре булуын ишеткәч, эшмәкәрләр гомумән аптырашта. Бар өмет ризыкны өйгә китереп бирү форматында эшләүгә. Чөнки хәзер иң мөһиме коллективны саклап калу. На следующую неделю или на выходные. Бәлки сменалар санын кыскартасы булыр, мондый яллар кайчан тәмамланыр дигән сорау борчый. Узган елда кебек 3 айга сузмаслар дип өметләнәм. Штатны саклап калу төп максат. Чөнки яңа хезмәткәрләр туплау тагын да кыйммәткә төшәчәк. Монысы инде икенче ресторан хезмәткәрләренең барысының да прививка кудаткан булуы да җитәкче эшмәкәрләргә өмет бирә. Кеше кимесә дә инде QR-кодлар локдаунга караганда инде яхшырак. Но кеше зәя. Бүген билгеле булганча Россиянең барлык төбәкләрендә дә эшләми торган атна 30 октябрьдән башланачак. Төбәкләр аны 20-ннән кертми. Мәскәүдә генә каникуллар 28-ннән башлана. Башкортстанда моны коронавирус белән бәйле вазгыятьтә тотрыклы вакциналаштыру күрсәткечләре арта дип аңлаталар. Оренбург өлкәсендә яллар 20-ннән башланмау сәбәбе соңгы көннәрдә авыручылар саны кимү. Һәрбер төбәктә QR-кодлар системасы кертелгән. Шул исәптән Татарстанда да тик халык эшләми торган атнаны өстәмә ял дип кабул итә. Дуслар белән ял итәргә, музейларга, выставкаларга барырга. Поедем в Ставропольский край на экскурсии. Пускай люди отдохнут. Многие куда-то поедут. Чыннан да спрос зурайды. Цифрларга килгәндә ул 60% тирәсе. Халыкның үзен булай тотуын туристлык оешмаларында да аңламыйлар. Кичә ял игълан ителгәннән соң чит илләргә һәм Россия буйлап ял итәргә теләүчеләр юлламалар сатып ала башлаган. Төркия, Мисыр, Гарәп Әмирлекләренә җыеналар. Күп кешенең ял итәргә барасы килә башлады, тагы да каты. Ноябрь бәйрәмнәренә спрос безнең һаман булай да зур инде. Бу зур каникуллар булып, кавикулы диләр бит инде хәзер аны. Аның белән бәйле инде безнең кеше күбрәк барасы килә башлады. Кунакханәләрдә дә шундый ук хәл, кеше алып куйган урыннардан баш тартыр дип көткәннәр, әмма әлегә андыйлар юк, димәк читтән килергә җыеналар. Пока какого-то сильного влияния. Әлегә ял көннәре безнең тармакка әллә ни тәэсир итмәде. Башка төбәкләрдә өстәмә чикләүләр булып, шуның йогынтысы сизелсә генә. Кичә утырышта Владимир Путин эшмәкәрләр югалтуларга дучар булачак дип белдерде. Бизнес вәкилләре 60 миллиард сум акчасыз калырга мөмкин. Җыелышта ташламалы кредит программасын яңадан кертергә тәкъдим иттеләр. Моннан тыш грантлар турында сүз бара, хәзер бизнес бу карарны көтә. Главное,
что введенные меры поддержки уже доказали свою эффективность во время предыдущих. Бу ярдәм чаралары узган елларда зур нәтиҗә бирде. Үз чиратыбызда аларның вакытында шикләүләрдән зыян күрүче эшмәкәрләргә барып җитүен катгый контрольдә тотачак. 30 октябрьдән 7 ноябрьгә кадәр булачак ял атнасында Татарстан оператив штабы өйдә калырга аралашу һәм күңел ачу чараларын кичектереп торган ди. Период выходных дней в том формате, в котором... Бу ял көннәрен узган елның язында булган локдаун белән чагыштырырга кирәкми. Шул ук вакытта без аны гадәти ял дип кабул итәргә тиеш түгел. Каядыр баруны, дуслар белән аралашуны чикләргә кирәк. Максат бит вирусның таралуын киметү. Чөнки бу вакыт авыру таралуын туктату өчен кертелә, ковид барлыгын онытып, ял итәр өчен түгел. Гөлназ Сайфетдинова, Дина Хисаметдинова, Владимир Ларионов, Олег Мыльников, Яңа Гасыр каналы. Дәвам итәбез. Казан халкын бүгенге иртә беренче кар белән каршы алды. Ябалак булып ул йорт түбәләрен, җирне каплады, агач ботакларына кунды. Көн үзәгенә исә тиз генә эреп тә бетте. Әмма ул безнең кадрларда калды. Синоптиклар әйтүенчә, карны безгә төньяк циклон алып килде. Шуңа күрә бу көннәрдә кары да, карлы яңгыры да явачак. Юлларда бозлавык булу ихтимал. Халык сынамышларына шансаң, беренче кар күрсәтеп, бер ай узгач кар ятачак. Салкын кыш якынлаша, алар һаманда газ кертүләрен көтә. Әлмәт районының Урсала микрорайонында күп балалы гаиләләргә участоклар әле 2012 елда ук дәүләт программасы буенча бирелгән була. Йорт салып керәләр, керүенә мәгә газ юк. 1000 артык йорт электр энергиясе белән җылытыла. Гаиләләр кайчаннан ай сайын утка 20,000 сум түләүдән туктар. Мәсьәләгә хәбәрчебез ачыклык кертергә тырышты. Март ayında 7,5 түләдек. Габделбер Сайбулатов бу йортта хатыны белән яши, икесе дә пенсионерлар. 3 ел элек ис алып чыксалар да, әле дә газ кертелмәгән, бар да электрда эшли. Кышын 12,000 сум түлибез диләр. Бер полностью китә суга и зискә отоплениегә. Безнең квартира беренче этаж, тегесе мансарда, монда 70 квадратный метр. А вот у нас современный щиток, видно, что напряжение, нагрузка большая. Күрше урамда яшәүчеләрнең дә шул ук проблема. Салминнар гаиләсе инде газ булыр дип узган ел йортларына күченә. Кышын ай сайын электр өчен 20,000 сум түләп барганнар. Быел да шулай була калса, йортны сатып китәргә туры киләчәк ди алар. У нас электроэнергия идет по льготе. Без электр энергиясына ташлама белән түлибез. Алайда зур сумма җыела, газ булачак дип ел сайын ышандыралар. Безнең район ниндидер программага да эләккән диләр, әмма кайчан газ кертерләр билгесез. Бу урамнарда беренче йортлар 2012 елда ук төзелә башлый. Күп балалы гаиләләргә җир участокларда бүлеп бирәләр. 9 ел эчендә 1000 артык үй салына. Дружба безнең башлана монда, Әлмәттә әйме. Без газда утырабыз. Это же ничә кеше утыра. Ничәклы территория вся без газа. У нас здесь идет магистральный газопровод, 200 метров от нас. 200 метр тегендәрәк китсәң, газ үткәргеч уза, безгә газ кертмиләр. Нефть өстендә утырабыз югыйсә. Халык күп тапкырлар төрле оешмаларга хат юллый. Хат яздык Тимуру Дмитриевичу Нагуманову. В нашу администрацию обращались. Җавап килде, что газ кертергә акча юк. 2 ел элек әлеге проблема белән биредә яшәүчеләр безгә дә мөрәҗәгать иткән иде, сюжет күрсәттек. Ул чакта район башкарма комитеты проект ясап 2020 елда программага керәчәкбез дип ышандырган иде. Без нефтьчеләребезгә мөрәҗәгать итәбез. Бүгенге көндә алар белән без проект өстендә эшлибез. Инде мөмкин без аларның ярдәме белән быел ел азагына хәтле проектларны шәптерсәк, шулай 2нче елга бәлки эләгеп булыр газ линияларын төзи башларга. Шуннан да узган ел нефтьчеләр ярдәме белән 980 участокка газ кертү проектын эшлиләр, әмма ул экспертизаны уза алмый. Сәнәгать һәм сәүдә министрлыгы быел бу микрорайонны газлаштыру программасына финанслау шикле булганлыктан кертми. Урсаладагы 1000 йортка газ уздыру өчен якынча 110 миллион сум акча кирәк икән. Бу программаның еллык бюджеты бөтен республикага 600 миллион сум. Министрлыкта безгә Урсала 2022 елда газлаштыру программасына керәчәк дип ышандырдылар. Димәк, быелгы кышында биредә яшәүчеләргә үйләрен электр ярдәмендә җылытырга һәм зур сумма түләргә туры киләчәк. Әлмәт районыннан Филүзә Хәмидуллина, Эрик Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы.
Кама Тамагы районының Сейки авылы халкы бүген кыйып яуган яңгырга айруча сөенде, чөнки алар 11 көн сусызлыктан интеге. Түбәдән аккан яңгыр тамчыларында савытларга җыялар. Авылда 4 ел элек төзелгән каланчада көтмәгәндә су юкка чыккан. Абзарлардагы мал туарларны эшерегә чиләкләр тотып елгага йөриләр. Суга сусаган авыл халкы белән Илдар Сафиуллин аралашып кайтты. У нас в кране нет воды, даже высохло все. Кама Тамагы районының Сейки авылы халкы безне әнә шулай моңзар белән каршы алды. Ярыйла бүген бәхеткә яңгыр ява диләр. Үй түбәсеннән аккан суның бер тамчысын да әрәм-шәрәм итмичә җыялар, чөнки иләге кранда су юк. 11 көн булды инде. Так и сусыз. Сәбәбе нәрсәдә? Сәбәбе причинасы нәрсәдә? Причина недавно в скважине, говорит, вода кончилась, я не знаю, так говорят. Вот это нестиранное белье. Бу авылда гомер итүче Наталья Евсеева хуҗалыгына көн сайын 1 тонна су кирәк, чөнки мал туарны күп асрыйлар. Үзе су эчмәсә эчмәй, гөнаһсыз терлекне тилмертеп булмый ди. Пьем мы вот так воду собираем. Менә бу безнең эчә торган суыбыз. Аларны шундый шешәләр белән чишмәдән ташыйбыз. Керләрне юдырырга авылның икенче башына әниләргә йөрим. Ул урамда аз булса да су бар. Сейки авылындагы 200 якын кеше 11 көнлек сусыз калган. Ярты авылның сусыз калуында менә шушы су каланчасы сәбәпче ди Сала халкы. Аны 4 ел элек төзегәннәр һәм берничә көн элек аның двигатель сафтан чыккан булган. Алыштырганнар, ләкин су барыбер юк. Хәзер исә ачыклау эшләре бара. Әлегә авыл халкы кем елгадан, кем чишмәдән өйгә су алып кайтырга мәҗбүр. Бу көннәрдә авыл халкы өчен төп яшәү чыганагы менә бу инеш. Олылар да, яшьләр дә чиләк тотып шунда юл тота. Бу җирлектә 3 су каланчасы бар. Икесе эшли, берсе резервда. Ситуация такая. Насосны алыштырдык, тик су килми, басым юк. Су гомумән юкка чыккан. Менә бу резервдагы каланча, хәзер шуны эшләтеп җибәрәләр. Авылның су челтәренә тоташтыралар. Сафтан чыккан бу каланча 4 ел элек республикада гамәлдә булган чиста су программасы буенча куелган. Район хакимиятендә белдерүләренчә, су күп кулланылганга җир астындагы чыганаклар юкка чыккан булырга мөмкин. Пропала вода, скважины. Һәр скважинаның су чыгару мөмкинлеге бар бит. Узган җәй бик тә коры булды. Сейки авылы халкы суны бик күп кулланган. Аерым алганда бакчалардагы яшелчәләргә бик күп сибәләр. Яңа башня сафтан чыккач, хәзер резервтагы каланчаны эшләтеп җибәрәләр. Бу максаттан монда 3 көн техниклар эшли ди авыл җирлеге башлыгы. Тиздән су һәр йортка килергә тиеш. Это еще она пошла. Тырыша торгач, бүген үй краннарыннан аз булса да су ага башлады. Берничә көннән каланча тулы куәткә эшли башлаячак дип вәгъдә итәләр. 4 ел элек төзелгән башняда ни өчен су беткәнен киләсе атнада белгечләр ачыкларга тиеш. Кама Тамагы районыннан Илдар Сафиуллин, Ленар Хуҗахмәтов, Яңа Гасыр каналы. Ишетмәүче балалар өчен эшләүче ласточка лагерен япмаска булганнар, андагы проблемаларны ничек чишәргә җыйналар. Реальное время интернет газетасыннан укыгыз. Казанның башкарма комитеты шәһәрнең юхиди идарәсен судка биргән. Бәхәсле хәл җәмәгать транспорты тукталышлары белән бәйле. Шунда ки, юхиди идарәсе бу павильоннар ГОСТ буенча куелмаган дип саный һәм шәһәрдән бу җитешсезлекне бетерүне таләп итә. Башкарма комитетта моның белән килешмиләр һәм үз дөрестлеген мәхкәмә аша расларга булалар. Тукталышларга ни булган соң, Гөлнә Сәйфетдинова репортажы. У них по климатическим условиям должен стоять павильон. Моңа кадәр дә тукталышлар шулай торды, тик 1 ел элек бәхәсле хәл килеп чыга. Санкт-Петербургта яшәүче Матчылов атлы бер кеше Казанның башкарма комитеты юхиди идарәсе аннан прокуратурага хатлар яза башлый. Үзе монда яшәмәсә дә шәһәрдәге тукталышларны ГОСТ таләпләренә туры китерүне сорый. Ягъни юлдан 3 метр ераккарак куярга. Нәтиҗәдә юхиди идарәсе башкарма комитетка күрсәтмә бирә. Тик анда бу таләп белән килешмиләр һәм судка мөрәҗәгать итәләр. Мы считаем, Алар закон нормаларын ялгыш аңлаган дип саныйбыз. Елена Максименкова сүзләренчә, юлдан 3 метр ераклыкта куярга дигән таләп зур һәм ябык павильоннарга гына кагыла. Казанда күпчелеге ачык. Город Казань относится. Башкарма комитет ГОСТ таләпләрен үтим. Казан һава торышы уртача булган шәһәр санала. Шуңа күрә барлык тукталышлар ачык, истегенә капланган. Андыйлар юлдан 3 метр ераклыкта булырга тиеш дигән таләп юк. Метров ГОСТом не установлено. Башкарма комитет үз сүзләрен раслап, гидрометеорология үзәге һәм КФУның экология кафедрасыннан алынган мәгълүматны күрсәтә. Шул ук вакытта бу мәсьәләнең икенче ягы да бар. Пассажирларның иминлеге. Тукталышларда торган кешеләргә машина, автобуслар килеп бәрелгән очраклар бар. 3 метр ераклыкта булса, куркынычсызрак булмасмы? Куеп китәләр, менә моннан куеп китәләр. Зрәк читтәрәк булса яхшы булыр, конечно. Меня все устраивает. Менә бу остановкада дөрес дип уйлыйм инде мин. Аягыма урта, миңа якын булгач рәхәт инде. Уңайлап. Якын булса инде куркыныч инде, конечно, килеп бәрүләре бар инде. Авла еракта булса, шырайны чәчрәмидә. Это невыполнимо и не... Бу башкарып чыгарлык таләп түгел. Бездә генә түгел, Россиянең күпчелек җирендә шулай. Казанның тарихи шәһәр булуын, йортларның юлга якын төзелүен исәпкә алсаң, андый арага куеп булмый.
У нас город исторический. Башкарма комитетта әйтүләренчә, Казанда 2 генә ябык павильон урнаштырылган. Әйтик, менә монысы юлдан 2 метр 80 сантиметр ераклыкта тора. Димәк, 3 метрлы ГОСТка туры килми. Тукталыш эше буенча Идел буе судында инде 4 утырыш узган, әле нокта куелмый, киләсе утырыш 3 ноябрьгә билгеләнгән. Гөлнас Сафетдинова, Данил Филатов, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Алексей Песошин бүгін видеолемте аша ил вице-премьері Дмитрий Чернышенко һәм Идел буе федераль округында Россия президентының вәкаләтле вәкиле Игорь Комаров уздырган җыелышта катнашты. Округка караган 14 төбәктә урыннарда хәзерге социаль-икътисади хәл турында мәгълүмат җиткерде. Проектлар әзерләгәннәр Дмитрий Чернышенко сүзләренә караганда зур эш башкарылган. Хәзер әлеге проектларны тормышка ашыру юлларын карарга кирәк. Бу нигездә елгаларны чистарту, икътисади зоналар булдыру, яңа объектлар төзүгә кагыла. Түбән Камада көзге өмәләр башланып китте. Аңа беренчеләрдән булып ТГК 16 җәмгыятенең Түбән Камадагы ТЭЦ филиалы хезмәткәрләре кушылды. Берничә сәгать эчендә алар каладагы паркны чүп-чардан арындырдылар. Погода отличная, настроение хорошее. Вышли на уборку. Кыйлган яфракларны җыештыралар, чүп-чар җыялар, баганаларга ябыштырылган белдерү кагазьләрен бетерәләр. Хезмәткәрләр Габдулла Тукай исемендәге парк янындагы территорияны тәртипкә китерә. Персоналом филиала традиционно. Безнең филиал хезмәткәрләре ел саен шәһәр күләмендә уза торган өмәләрдә актив катнаша. Билгеләнгән территорияләрдә чистарту, җыештыру эшләре алып баралар. Бу юлы чисталык марафонына 12 кеше кушылды. Ярдәмгә 5 берәмлек техника да килә. Шәһәрне һәр елны чистартырга чыгабыз. Кайфлар бик яхшы. 2 сәгать эчендә 3 КАМАЗ чүп-чар җыела. Бу әле өмәнең беренче көне генә. Хезмәткәрләр киләсе атнада да шәһәрне җыештырырга чыга. Альбина Вәлиева, Александр Лихачев, Яңа Гасыр каналы. Илдә 30 октябрьдән 7 ноябрьгә кадәр көннәр ял дип игълан ителүгә карамастан, халык санын алу гадәттәгечә дәвам итәчәк. Исәпкә алучылар йортларга киләчәк, тик коронавирустан саклану чаралары көчәйтеләчәк дип хәбәр җиткерде Росстат. Халык санын ала башлаганнан бирле 3 миллионга якын кеше җан исәп алучыны өендә кабул иткән, анкетаны стационар участокка барып тутырган. Татарстан районнарында халык санын алу ничек бара? Аны Чулпан Касымова күзәтеп тора. Дата рождения, скажите, пожалуйста. Мамадыш районында 76 исәпкә алучы һәм 13 контролер сораштыру үткәрә. Иләргә дә баралар, халык санын алу участокларында да кабул итәләр. Шулай ук дәүләт хезмәте порталында да тутырга мөмкин. На сегодняшний день через стационарный участок. Бүгенге халык сан алу участокларына 100 кеше килде. Шуның кадәр кешенең өенә бардык. Перепись булсын, күпме кеше яши, күпме нәрсә кирәк, бөтенчен дәүләт белеп тотсын. 15 октябрьдән Буада да халык санын алучы участоклар ачылды. Көн саен бирегә 10-дән артык кеше килә. Исәпкә алучыларга волонтерлар булыша, санитар таләпләрне үтиләр. Анкетада 33 сорау, аеруча мөһим пунктлар да бар. Алар милләт һәм туган телгә кагыла. Барысына да төгәл җавап бирү сорала. Чөнки бу Россиянең күп милләтлелеген ачыклау өчен кирәк. Халык санын алуда катнашучы бланкларны тутырганнан соң дөрес язылганмы, юкмы икәнен тикшерү өчен яңадан карап чыгу хокукына ия. Какие-то персональные данные. Сораулар җиңел шәхси мәгълүматларга кагылышлылары юк. Без фамилиясен, исемен, әтисенең исемен, яшәү урынын, милләтен сорыйбыз һәм башкалар. Кешеләр бик теләп катнаша. Нурлатта да бик теләп катнашалар. Анкетларны зур җаваплылык белән тутыралар диләр монда эшләүче белгечләр. Бөтен Россия халык санын алуда хәзергә Нурлат районы халкының 10%-тан артыгы катнашкан. Үзебез киергә булды, инде без әйтәбез, бу төр өйдә булмабыз дидек. Без бит инде пожилой карт кешеләр, без беренче эшләргә тиеш. Ул кирәк нәрсә, без үзе аннан белә булабыз. Россиядә күпме кешеләр яши. Күпме картлар, күпме яшьләр. Шәһәрнең барлык бистәләрендә һәм авыл җирлекләрендә 97 исәпкә алучы эшли. Ноябрь уртасына кадәр алар 15 меңнән артык торак йортта яшәүчеләрдән сораштыру үткәргә тиеш булачак. Менделеевск районында халык санын алу буенча 4 участок эшли. Алар күп функцияле үзәктә Янабердина, Бәзәкә, Монай авыл җирлекләрендә урнашкан. МФЦга йомыш белән килгән кешеләр халык санын алуда да катнашалар. Исәпкә алучылар көн саен ял һәм бәйрәм көннәрендә дә эшли. Өйдә кеше булмаса, үзләренең килүе турында мәгълүмат һәм якындагы стационар участокның адресын һәм телефон номерын калдырачаклар. Нурлат, Буа, Мамадыш, Менделеевск районы телевидениеләре белән берлектә Чулпан Касымова, Яңа Гасыр каналы.
Койдағына яшесек те, татар икәнебезне онытмаска кирәк. Татарстанның атказанган артисты Раис Фасыйхов шундый фикердә. Безнең бай тарихыбыз, ата-бабаларыбыздан килгән телебез, җыр, моң, мәдәниятебез бар ди ул. Халык санын алу уңайыннан ул тамашачыларга әлеге уйларын җиткерде. Бүгенге көндә нәкъ менә үзеңне татар дип, чөнки аның уйлап чыгарасы юк. Уйлап язасы юк, син татар, син әтиң татар, әниң. Без үзебез татар телен беләбез, безгә өйрәтеп калдырдылар. Шул ук әти әниләр, әби бабайлар. Хәзер инде безнең зур эш менә бу бик матур әйберне үзебезнең киләсе буынга балаларга калдыру. Шуңа күрә мин татар дип горурланып яшәргә кирәк. Татар халкы тарихында мырзаларның роле нинди булган? Бүген бөтен дөнья татар конгрессында шул турыда сөйләштеләр. Анда данлыклы 10 нәселдән балалар, оныклар катнашты. Төп максат бу затлы шәхесләр аларның милләт үсешенә керткән өлеше турында мәгълүмат туплау ди катнашучылар. Моның өчен мырзаларны барлау, аларның варисларын иҗтимагый эшчәнлеккә тарту күздә тотыла. Яушевлар, Чанышевлар, Мәмлиевлар, Юнысовлар, Еникеевлар һәм башка танылган гаиләләр турында 3 дистәдән артык китап чыккан. Аларда 34 татар мырзалары буыны турында мәгълүмат бар. Тик шулай да алар тулысынча өйрәнелмәгән ди белгечләр. Казанда татар мырзалары мәҗлесе бар. Башкортстанда, Мәскәүдә, Санкт-Петербургта да андый оешмалар теркәлгән. Затлы татар шәхесләрен бүген сакларга кайтару, шуларны эшли алганда гына безнең милли аңыбыз кайтачак. Аның белән дәүләтчелек аңы, дәүләтчелек тарихы кайтачак. Моннан да катлаулы эш булмаячак. Татарстанда каюлы күн осталары җитәрлекме? Аларны кайда укыталар? Татарның милли киемен саклап калыр өчен дизайнерлар нинди ярдәмгә мохтаҗ? Бүген бу мәсьәләләр Татарстан милли музеенда узган түгәрәк өстәл утырышында каралды. Анда халык сәнгате белгечләре, дизайнерлар һәм музей хезмәткәрләре фикер алыша. Очрашу урынында очраклы сайланмаган, күн һөнәрчелегенә багышланган махсус күргәзмә әлеге музейда ачылды. Теманы Алия Хәйретдинова дәвам итәр. Шигүле шитек, туфли, бизәлгән сондык урындыклар булар барысы да Татарстан милли музеенда куелган. 300 экспонат, 200 музей фондында саклана, калганнары хәзерге осталарның кул эше. Татарның милли бизәкле аяк киемнәрен чит илләрдә дә яраталар. 19-20 гасырларда аны Европа, Азия, хәтта Америкада да киеп йөргәннәр. Дает картину развития этого ремесла. Экспонатлар бу һөнәрнең үсешен ача. Алар аша без ата-бабаларыбыз ничек киенгән генә түгел, читек күлмәкләрнең тегелешен күрә алабыз. Шул чорда кулланылган кораллар белән дә танышып була. Музей бит экспонатлар белән генә шикләнми, ул гореф-гадәтләрне бар яклап сакларга тырыша. Он сохраняет традицию во всем ее объеме. Бүген исә бу һөнәрчелек юкка чыгып бара дияргә мөмкин. Кайчандыр дон тоткан орша читекләрен тегүчеләр дә күптән таралган. Яшь осталар керемлерәк өлкәгә китә. Татарстанда каюлы күн осталарын фешн исемендәге училищеда әзерлиләр. Бүген бу һөнәрне 300 студент үзләштерә. Урындык сондыкларга игътибар итегез. Булары борынгыдан сакланганнары түгел, әле аларны күптән түгел фешн училищесы студентлары ясаган. Мәсәлән, менә бу сондык төрле милли бизәкләрдән тора, күннән ясалган. Һәм менә шундый яшел сондыкларны гадәттә әти-әниләргә бүләк иткәннәр. Султан Салиев милли һөнәрчелек өлкәсендә танылган дизайнер, киемнәренә ихтыяҗ зур. Мәсәлән, Мисс Татарстан конкурсына тегелгән милли күлмәкләр аның кул эше. Бу сәнгатьне саклап калыр өчен осталар булдыру гына җитми ди ул. Хөкүмәт тарафыннан аларга акчалата ярдәм кирәк. Мне бы хотелось, наверное, милли һөнәрчелекне сайлаган кешеләргә бар яктан ярдәм кирәк. Грант мул, дәүләт тарафыннан аерым бер заказмы мөһим түгел, чөнки осталар акча гына эшләп калмый, алар безнең татарның гореф-гадәтен, милли бизәген саклый. Әлегә андыйлар республикада бар, аларны вакытында күреп ярдәм итәргә кирәк. Вкладываться в эту сферу выгодно. Үзенең уникальлеген күрсәтергә теләгән һәм инде үзаңы булган татар кешесе билгеле буларны күрергә тырыша, күргән ишракта аңа ошаган әйберне алырга тырыша. Билгеле монда ассортимент турында да сөйләргә кирәк, бик зур проблемалар бар. Яшьләргә ул зәвыклы һәм бүгенге көн заман таләпләренә туры килгән эшләнмәләр булырга тиеш. Әлегә бу проблемаларны шишу юллары юк. Музей хезмәткәрләре исә мондый күргәзмәләрне ешрак оештырырга уйлый. Чит төбәкләргә чыгып, каюлы күн һөнәрчелеге белән таныштыруны дәвам итәргә җыеналар. Киләсе елда татар бизәкле экспонатларны Башкортстан һәм Төркиядә дә күрә алачаклар. Алия Хәйретдинова, Алмаз Зиятдинов, Яңа Гасыр каналы. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде, кичләребез матур үтсен, исән мин булыйк.
Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Яндекс погода мәгълүматы буенча көне көнчыгыш Бөгелмә, Баулы, Азнакайда иртән яңгыр сибәләп үтә дә көндез явым-төшемнәрсез. Төньяк киңлекләрне кизеп йөрүче Атлантик циклонның җылы өлеше Татарстанга да кагылып уза. Шуңа күрә температура күтәрелә, шулай да кайбер районнарда көчле җил көтелә. Төньяк көнчыгыш Түбән Кама, Яршаллы, Алабугада көндез 10 градус җылы. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Минзәлә, Минзелеста иртән яңгыр явачак, кичкә аяза. Көньяк көнбатыштан искән көчле җил ял көннәренә кадәр дәвам итә дип кисәтә синоптиклар. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта явым-төшемнәр көтелми, көндез 12 градуска кадәр җылыта. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә иртән болытлы, кич белән аяз булачак. Температура 13 градус. Татарстанның үзәк районнары Чиста, Әлмәт, Мамадышта да һава шартлары үзгәрә. Көз киреләнсә, кыштан яман ди халык әйтемнәрендә. Салкын җилләр күңелегезне өшетмәсен иде. Сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Хәтфә яфрагы сыгынтысыннан ясалган Гиделикс тамчылары һәм сиробы ютәлдән бөтен гаиләне дәвалый. Гиделикс ютәлне йомшарта һәм спазмны киметә. Аны яңа туган балаларга да бирергә була. Чөнки ул спиртсыз һәм шикәрсез. Кем бездә барлык лайкларны җыячак, ә безне ютәл шитләтеп үтә. Натураль хәтфә яфраклар кушылган Гиделикс препаратын сабыйларга да кабул итәргә ярый. Гиделикс дәвалый, ютәл башка янамый. Бездәге авыртуга түзәр хәл калмады. Миңа протез куйдылар, әмма ияләшеп булмады. Аяк баса алмадым. Доктор Оста исән калган буынны операциясыз коткарып калырга сүз бирделәр. Яңа буын инъекциясе ярдәмендә без югалган кимерчәк тукымаларны торгызырга һәм хәтта артрозның авыр формаларында булган буынның хәрәкәтчәнлеген кайтарырга өйрәндек. Мин протезлаудан баш тарттым. Ике теземне дә дәваларга һәм авырту хакында башка бер кайчан да искә төшермәм дип өметләнәм. Доктор Оз федераль челтәр медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм буыннар проблемасын хәл итүдә ярдәм күрсәтә. Инде 12 ел буе клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 70 меңгә якын очрак операциядән башка ярдәм ителгән. Казанда явым-төшемнәр көтелми 14 градус җылы, көньяк көнбатыштан көчле җил. Атмосфера басымы терекөмеш баганасының 742 мм тәшкил итә, һаваның чагыштырмача дымлылыгы 79%. Җирнең магнит кары тыныч. Республикабызда яшәүчеләрнең артык акча чыгармый гына сәламәтлеген кайгырту мөмкинлеге бар. 1 октябрьдан 30-на кадәр Экона, Бережная аптека һәм аптека от склада дороханәләрендә бәяләр төшү акциясе бара. Файдалы булсын. Вот это выгодно! Вы только посмотрите! Магне Б6 60 таблеток 449 рублей. Максилак 10 капсул 520 рублей. Бережная аптека, аптека от склада и аптека Экона. Вот где выгодно.